Әлеге уенда ике кеше бер-берсенә кулларын биреп капка ясыйлар. Калган барлык катнашучылар шул капка аша кирип чыгып йөриләр һәм бергәләшеп уенның махсус шигырен сөйлиләр. Әй капка, безнең капка, ачып тораны япма, кирип чыгып йөрибез, туктамыйбыз беребез, капкага җил сугыла, шап иттереп ябыла. Катнашучылар капка ябылганчы чыгып өлгерергә тиеш булалар. Ә кем чыгып өлгерә алмый, шул үзе капка ясап торучы булып баса.